Бүгін Bulgar радиосында эшләүче коллегаларыбызда марафонны яктыртып, безне хуплап бара, һәм безгә турыдан-туры эфирда эстрада йолдызлары белән кушылачаклар да. Алар инде әзер дип хәбәр итәләр безгә, аларга сүз бирәбез. Хәерле иртә дибез, дуслар. ТНВ телеканалы аша безне караучы барлык телевизор караучыларга да сәлам юллыйбыз. Шуннан да Bulgar радиосы телемарафонга кушылып сезне сәламлый, дуслар. Иртәнге чәй тапшыру алып баручылары Илнар Юсупов, Рөстәм Гайзуллин һәм мин Эльвира Вилдан бәйрәм белән котлый сезне. Һәм студияда без үзебез генә түгел, бездә әле кунаклар да бар. Хәрби хезмәт үткән артистыбыз, баянчы, тальян гармон устасы Разил Камалов һәм Татарстанның, Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Дуслар, без бүген җыр хакында да, бәйрәм рухы, бәйрәм кайфы хакында да сөйләшәбез. Һәм Ришат, үзең дә күргәнсеңдер, бер махсус хәрби операциядә булучы егетләр синең агымсу җырыңны җырладылар. Күрдеңме син ул видеоны һәм нинди хис кичерешләр уянды үзеңнең йөрәгеңдә, күңелеңдә? Шамил деген егет инде ул безнең концертыбызга да килде, ул Саратов шәһәрендә, инде ялларына гаиләсенә отпускка кайтканда безнең концертка кирип чыкты, инде без аның белән бик сөйләшеп алдык. Шунында инде бер көлә, бер җылый, шундый хәлләр һәм шунында менә бу агымсу дигән җырны Марат абый Кабиров язган бит. Шунында менә гомумән бөтен кешегә дә ниндидер авыр сынаулар узганда зур көч бирә торган ниндидер магиялы җыр инде ул, әлбәттә. Дөньялар нинди булса да, бары чыдарга кала, никадәр авыр булса да, агымсу юлын таба дигән сүзләрне менә бүгенге көндә ул минем тормышымда ул девиз булып бара. Шунда любой авырлыкны җиңеп чыгарга ярдәм итә торган җыр һәм Димәк, үзең дә шушы җырны җырлап, шушы җырны искә төшереп авыр чакта моңланасың һәм илһамланып китәсең. Күбрәк илһамланам, чөнки ул шунда өмет исти. Ни дисәң дә, кеше кайда гына булса да, нинди генә күңел халәтендә булса да, җыр аңа яшәү дәрте, яшәү көче өсти. Нәкъ шул җыр безне рухландыра, моңландыра. Бәлки шул җырны бергәләп җырлап алырбыз. Әлбәттә, мин инде бик авырсам да, шулай да бүген эфирга да килдем. Без сиңа булдыра алган кадәр ярдәм итәргә тырышырбыз. Синең кадәр җырлый алмасак та. Күңелең китек булса да тирән яра, керфегең түбән кадамма. Дөньялар нинди булса да, бары чыдарга кала. Сабырлыкларың сынганда, агымсуларга кара. Сабырлыгыңны сындырма, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агымсу юлын таба. Сабырлыгыңны сындырма, аккан суларга кара. Никадәр авыр булса да, агымсу юлын таба. Никадәр авыр булса да, агымсу юлын таба. Рәхмәт, Разил Камалов. Рәхмәт, Ришат Төхвәтуллин. Шундый күңелле рәхәт булды шуннан да, дуслар. Разил, менә сорыйгали үзеңнән дә, баянда уйный белә идеңме армия сафларында булганда? Әйе, уйный белә идем, ләкин анда баян барлыгын белмәдем. 2 ай хезмәт иткәч, дус минем хезмәттәшем әйтә, анда Ленин бүлмәсендә бер коробка ята ди, анда баян түгелме ди. Ачып карасак, шуннан да баян булып чыкты. Шундый сөендек, анда без татарлар күп идек, Татарстаннан киткән. Шуларны ачып җибәрүем булды. Бүтән 100-200 кеше җыелып, җырлашып утырдык. Җавит абый Шакиров әйткән иде, баянда уйнау бик хезмәттә ярдәм итте дип. Әйе, шулай минем дәрәҗәм бермә-бер күтәрелеп китте. Ленин белмәсен яраткансың инде син. Әйе, Ленин белмәсенә кереп чыккан идек. Иң яраткан җырыгыз армия сафларында?
biz bütün şunu jırlaydık indi. Jırlarga dürüsтрәге вакыт юк иде инде анда. Шул яллар булганда күпмедер bir ярты сәгатькә кереп вакыт табып jырлап булайдык. Demek harbiy xizmatni iskə düşürə turgan tügəl bir jır yox. Андай jır белән бәйләп китмәс иде. Салатовның любой жырын аласың да шул булай инде. Иң мөһиме кәеф күтәренкелеге бүләк итсен, шулай бит. Шулай. Дәртләндерсен, рухландырсын. Һәм инде менә шушындый җырлар белән бергәләшеп, бердәм булып, сөенешеп яшәүләр ясын. Һәм инде безнең егетләребезгә дә бүген хәрби махсус операциядә икәннәр алар. Шушы җырларыбыз, татар җырларыбыз аларга рух ныклыгы бүләк итсен һәм алга табадан намус белән бердәм булып, илебез сагында булып, безне шатландырып, туган якларга исән-сау әйләнеп кайтсыннар иде Амин, дигән теләктә амин, калабыз. Шулай булсын, рәхмәт. Барысында Дуслар, біз ТНВ каналындағы хезмәттәшләребезгә сүзне тапшырабыз, әле тагын күрешербез. Бәйрәм белән башларбыз. Бәйрәм белән. бәйрәм белән.